Мин сезгә ничек булыша алам? Тешем бикрәк сызлый. Мин сезне кисәттем. Кисәттем. Булай сызлыйсың белсәм, ашамас идем. Хәзер нишләргә инде? Табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Стоматологкамы? Юк. Бармый мин анда. Куркам. Алайса, тешегезне чистартып, чайкап карагыз. Ага. Алиса, Мин сезгә ничек булыша алам? миңа берәр кызыклы фильм куй әле. Мин сезгә дөрес туклану турында документаль фильм тәкъдим итәм. Нәрсә? Мин синнән кызыклы фильм сорадым. Карасагыз, зыян итмәс. Күрәм, сез кәнфит ашарга җыенасыз. Ага. Бик тәмле. Ләкин күп күләмдә зыянлы. Нәрсәсе зыянлы инде? Кәнфиттә шикәр, буягыч һәм химик кушылмалар бик күп. Алар тешләргә, ашказаны һәм эчәклекләргә зыян сала. Аллергия китереп чыгарулары да бар. Ишеттем, рәхмәт. Кәнфит файдасыз диясең килә инде. Файдасы да бар. Ул кәефне күтәрә, гади углевод чыганагы булып тора. Кәефне күтәргәнен син әйтмәсән дә беләм. Ә менә ниндидер углевод турында сүзеңне аңламадым. Аңлатам. Углеводлар гади һәм катлаулы була. Беренче төре шикәр, бал, торт, ак ипи, печенье кебек ризыкларда. Катлаулы углеводлар ярмалар, яшелчә һәм чикләвекләрдә күп. Нәрсә өчен кирәк соң алар? Углеводлар кеше организмына энергия бирә. Гади углеводлардан энергияны бик тиз алырга була. Ләкин алар кандагы шикәр дәрәҗәсен күтәрә. Шуңа да баллы ризыкларны күп ашарга ярамый. Ярар. Берне генә ашыйм да. Ә сез беләсезме? Мармелад әзерләүдә кулланыла торган Е903 катнашмасын автомобильләрне ялтырату өчен дә файдаланалар. Нәрсә? Андый юк. Азык катнашмалары зуррак зыян салырга да мөмкин. Әйтик, алар ашказаны, бавыр, бөер авырулар китереп чыгара. Аллергия сәбәпчесе була ала. Җитәр инде, куркытма мине. Мин бары тик мәгълүмат таратам. Менә ничек ашамыйсың инде моны? Ал дип тора бит. Кәнфит урынына алма ашасагыз, күпкә файдалырак булыр иде. Алмада А, С, В1, В2, ПП, Е витаминнары, магний, фосфор, йод, тимер, селен, калий, кальций, цинк бар. Менә син витамин дисең, антивитамин буламы? 3 секунд. Антивитаминнар витаминнарның файдасын киметүче матдәләр. Әллә нәрсәләр бар. Кызык өчен генә сораган идем. Алиса, ниндидер мисал китерә аласыңмы? Шәй һәм кахвә составына керүче кофеин антивитамин. Ул С һәм В витаминнары үзләштерелүгә комачаулый. Шуңа да шәй һәм кахвәне иртән аш карынга эчәргә киңәш ителми. Мин иртән гел кәнфит белән чәй эчәм.
Рәхмәт, Алиса, киңәшең булышты, теш сызлавым басылды. Мин бер кашан да начар киңәш бирмим. Әйдә әле, мактанмыйча гына, яме? Теге фильмны күрсәт әле. Ашау турында бик әз беләм икән, өйрәнми булмас.